Сәлемсіз, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасеншина. Колабызда Татнефть грантлар конкурсы җиңүчеләре өчен тантана узды. Әлмәт өлкәннәре мини-футболда көч сынаша. Бүген балыкчылар көне. Татнефть янә игелек энергиясе белән уртаклаша. Компания социаль инициативалар конкурсында җиңүчеләрне билгеләде. Бүләкләү тантанасында катнашу өчен команда ярышларында Олимпия чемпионы, Европа чемпионы Камиля Валиева һәм блогер-пара-альпинист Рөстәм Нәбиев чакырылган иде. Аларга шулай ук шәһәр буенча экскурсия үткәрелде. Кунаклар белән безнең төшү төркеме аралашты. Алия Бәйрәмалова дәвам итә. Принять участие в этом конкурсе задумываются и предлагаются все больше идей, и, соответственно, все больше идей поддерживается. Быел Татнефть Хәрия фонды грантларын Татарстанның 24 районынан һәм башкалабызның 2 төбәгеннән 121 проект алачак. Аларны гамәлгә ашыруга компания 100 миллион сумнан артык инвестиция кертә. На самом деле, вот эта система, которая была очень серьезно продумана. Чынлыкта бу системадагы программаларны экспертлар бәяли. Алар үз өлкәләрендә әйдәп баручы белгечләр. Оценивают эксперты, люди, которые, так говорят, эксперты в своей области. Все мы являемся жителями Республики Татарстан. Не бывает так, что где-то хорошо, а где-то... Без барыбыз да Татарстан Республикасында яшәүчеләр. Без икътисадта гына түгел, социаль өлкәдә дә уңай үзгәрешләр кертергә һәм мотивацияләргә тырышабыз. Чөнки алар барысы да безгә кагыла. Нести позитивные изменения в социальной сфере, потому что все они так или иначе касаются нас. 2022 елда бәйгегә Россиянең 9 регионнан 1409 гариза кабул ителә. Алар арасында мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау, иҗтимагый һәм дини оешмалар өлкәсендә проектлар, күп балалы һәм аз тәэмин ителгән гаиләләргә ярдәм итү программалары һәм башка инклюзив проектлар бар. Безнең дини нәзарәтебезнең Закат Хәйрия фонды инде 1998 елдан бeri эшләп килә һәм без 20 елдан артык мохтаҗ гаиләләребезгә, мохтаҗ кешеләребезгә ярдәм итәбез. Безнең эшчәнлегебез киң кырлы һәм күп юнәлешле. Закат Хәйрия фондының даими берничә проекты бар. Алар мохтаҗ гаиләләрдә тәрбияләнүче һәм авыру балаларга социальләштерү дәресләре бирәләр. 2016 елдан башкалабыз урамнарында йортсыз калган сукбайларга, ялгыз кортларга кайнар ризык өләшәләр. Кеше үз башына төшмичә авыр хәлдә калганны аңламый гадәттә. Шуңа бу ике проектны берләштереп, җәмгыятебездә файдага юнәлтергә булдык диялар. Татнефть грантлары конкурсында җиңүчеләрне мәртәбәле кунаклар тәбрикләде. Алар арасында пара-альпинист, блогер Рөстәм Нәбиев һәм Россия фигурачысы, команда ярышларында Олимпия чемпионы, Европа чемпионы Камиля Валиева. На сегодняшний день спортом могут заниматься все, потому что есть очень много возможностей. Бүгенге көндә спорт белән бөтен кеше шөгыльләнә ала. Моның өчен бик күп мөмкинлек бар. Татнефть компаниясе ярдәме белән игелек энергиясе конкурсы кысаларында үткәрелгән спорт чараларында катнашырга мөмкин. Конкурсы «Энергия добра». Тантанага кадәр кунаклар Мира спорт комплексында һәм хоккей әзерләү үзәгендә булдылар. Аларга комплексның эш юнәлешләре һәм секциялар турында сөйләделәр. Шунда ук Камиля Валиева Әлмәтнең яшь фигурачылары өчен мастер-класс та бирде. Рөстәм Нәбиев мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен дәресләрдә булды. Хочется, чтобы такой комплекс был в каждом городе нашей страны, потому что это на самом деле такое прям, можно сказать, достояние такого города, где любой абсолютно человек может прийти и... Мондый комплекс илнең һәр шәһәрендә булсын иде. Биредә кеше һәркем алырлык спорт белән шөгыльләнә ала. Бу Татнефтьнең зур казанышы. Мондый шартларны алар тудыралар. Мин аларга үземнән зур рәхмәт әйтергә теләр идем. И, конечно, большая заслуга тут Татнефти, да, что они дают возможность создать такие центры для всех категорий людей, потому что это на самом деле очень важно, и я бы, конечно, от себя хотел бы им сказать огромное спасибо. Кич белән шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында Рөстәм Нәбиев белән мәдәни әңгәмә узды. Һәр теләүче блогерга сорауларын бирә алды. Бу хакта без алдагы чыгарышларда сөйләячәкбез. Алия Бәйрәмалова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Якутия сәяхәтчесе Дугойдан Винокуров Аймаконнан Мәскәүгә 2 аттагы сәяхәтен дәвам итә. Ул ат спорты һәм туризмны популярлаштыру һәм нәкъ менә якут атларының дөньядагы иң чыдам ат булуын исбатлау максаты белән юл үтәргә булган. Экспедиция узган елның март башында планетаның иң салкын яшәү ноктасыннан башланган. Җайда инде 9000 чакрымнан артык юл узган һәм Татарстан чикләренә җиткән. Аның истәлекле урыннары һәм мәдәнияте белән таныша.
Жума көн ул Әлмәттә дә булды. Республикабызда ул бер генә көн түгел, 30 яшьлек Иратны һәр районда милли һәм түбәтәйләр белән каршы алалар. Әлмәт районында Дугуйданга Татнефть компаниясеннән истәлекле бүләк тапшырдылар. Каждый регион России это особенно по-своему. Вот, а Татарстан это 12 регионов нашего пути. Тоже очень хорошо встретили. Буду говорить по-татарски. Надо окончание лар добавлять. Все, татарлар, сахалар, атлар. Вот так. Да, уже будет татарские слова. Исегезгә төшерәбез: экспедиция Саха-Якутия Республикасы, Иркутск өлкәсе, Бурятия Республикасы, Байкал арты һәм Красноярск крайлары, Амур, Кемерово, Новосибирск, Омск өлкәләре һәм Башкортстан территорияләре буйлап узды инде. Хәзер җайдак безнең республика территориясеннән уза. Винокуров бер ай эчендә Мәскәүгә барып җитәргә һәм Саха Республикасы көннәрендә катнашырга тели. Анда Якутия автономиясенең 100 еллыгына багышланган зур ысык узачак. Ознакайда мөмкинлеге шикле өлкәннәр һәм балалар өчен Сабантуй бәйрәме узды. Чарада район җитәкчелеге, ветераннар советы, оешма предприятие җитәкчеләре, гомумән битараф булмаган һәркем катнашты. Бәйрәм уен бәйгеләргә, бүләкләргә бай булды. Игелекле чара хакында Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Бүген Сабантуй! Яңгырлы салкынча көннәрдән соң табигать та бу көнне мәрхәмәтле булды. Кояшлы җылы һавада шәһәрнең Ишкәев паркында җыйналган халыкны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп иң изге теләкләрен җиткерде. Әниләргә инде сабырлык телим, бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле әти-әниләребез, балаларыбыз исән сау булсыннар, бәхетле булсыннар. Без инде һәрвакыт сезгә ярдәм итәргә әзер. Ул инде безнең бурычыбыз булып тора. Шуңа күрә бергә матур итеп исән сау гына яшәргә язсын. Инвалидлар оешмаларының актив әгъзаларына, күп бала тәрбияләүчеләргә, юбилейларга дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Бүгенге көндә Ознакай районында 3000 артык мөмкинлеге чикле граждан яши. Шуларның 250-се балалар. Бүгенге бәйрәм аларга багышлана. Бу кешеләргә карата игътибар бүген генә түгел, һәр даим булырга тиеш. Алар моңа лаек, диде район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев. Тормыш матур, тормыш гүзәл. Шушы гүзәллекне без тагын да матуррак итеп, тагын да гүзәлләрәк итеп, бер-беребезгә карата михрбанлы булып, бер-беребезгә карата игътибарлы булып яшәргә кирәк иде. Менә бүген шушы бәйрәм. Мин буны бәйрәм дип саныйм, чөнки алар ел дәвамында көтәләр бу бәйрәмне. Сабантуй мәйданының төрле почмакларында өлкәннәр һәм балалар өчен уеннар, бәйгеләр, осталык дәресләре оештырылды. Монда бик күңелле, дусларым белән очрашырга мөмкин. Шулай ук аттракционнар да алар өчен бушлай эшләде. Мәктәп туклану комбинаты тарафыннан табын әзерләнде. Бик шат шундый балалар өчен шундый сабантуйлар үткәргән өчен шәһәребезгә, главабызга, Марсель Фарышка. Чараның төп иганәчеләре Горизонт җәмгыяте, Нефтемаш заводы, Әгерҗе авыл җирлеге, Бердәм Россия бүлеге, мәдәният, мәгариф оешмалары. Бәйрәмдә катнашучы һәркем бүген үз бүләген алды. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Безнең пенсионерлар төрле спорт чараларында катнашалар. Балалар һәм яшьләр өчен уңай үрнәк булып торалар. Тирә-юньдәгеләрдә спортка мәхәббәт тәрбиялиләр. Чираттагы чара футбол мәйданчыгында узды. Ярышлар турында тулырак алдагы сюжетта. Нам очень приятно, что вот футбол, мини-футбол находит все больше и больше признания. Гыйнвар ахырында пенсионерларның 7нче спартакиадасы старт алды. Аның составында 14 спорт түрі бар. Шуларның берсе мини-футбол. Ветераны сегодня Ветераннар бүген безне активлаштыралар. Күбрәк шөгыльләнергә телибез. Нефтчеләр шәһәр администрациясе тарафыннан мондай шартлар тудырылганда ничек шөгыльләнмәскә инде? Условия созданы нефтяниками, администрация. Катнашучылар арасында тәҗрибәле уенчылар да, яңалары да бар иде. Таграс энергосервис командасы өчен уйнаучы Надежда Осинова командада бердән-бер хатын-кыз. Актив пенсионер нәрсәгә дә булса яңа уку мөмкинлеген кулдан ычкындырмаган. Кечкенә чактагы хисләрен искә төшердем ди ул. Я не спортсмен, я просто физкультурник. И в команду попала, потому что у нас игроков не хватает. Сами понимаете, возраст у нас трудно собрать в таком возрасте команду. Пенсионерлар өчен кагыйдәләр традицион футболдагы кебек үк түгел. Алар бераз гадиләштерелгән. Ә уенда катнашуның төп таләбе ул уенчының яше. Алар 55 яшьтән яшерәк булырга тиеш түгел. Ярышларга 8 кешелек 7 команда җыелды. Барысы да уеннан бик канәгать калдылар. Это для того,
чтобы общаться. Общение. Бу ярышлар күбрәк аралашу өчен кирәк. Аралашу ул тормыш, футбол ул тормыш. Мондый ярышлар күбрәк булган саен аралашу да күбрәк. Ветераннар, пенсионерлар өчен ул гомерне озынайту, тормыштан канәгатьләнү алалар. Минемчә, аралашырга кирәк. Удовольствие жизни получают. Я всегда считал и считаю, что общаться надо. Олия Байрамалова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген бөтен дөнья балыкчылар көне. Шул уңайдан районыбызда спорт балыкчылыгы буенча ярышлар узды. Анда 6 килограмм балык тотылды. Гадәти булмаган ярышларны безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Балык тотам кадәр бәләкәйдән беренче класста укый башлаганда Герцен урамында безнең бер җылга бар. Инеш бар инде. Вот. Шунда карася небары пискарь. Шул пискарьдан башлаган. Нил Яскарович берничә ел инде аучылар һәм балыкчылар җәмгыяте әгъзасы булып тора. Ярышларга беренче чиратта яраткан шөгыле өчен килгән. Әмма шуңа да карамастан ул ярышларга яхшы әзерләнгән. Я ловил тоже на червяка, ну кукурузу, да. А на пенопласт вот первый раз идет. Это чесночный спрей тоже. Вот. Насаживаешь, пшикнешь. Рыба она знает. Балык тотуда иң мөһиме сабырлык. Сабырлык булмаса бернинди балык та булмаячак. Балык тотуда шуңа бәйле. Ярышларда тагын берничә кагыйдә бар. Балыкны тотучы тоттым дип кычкырырга тиеш. Аннан балыкны үлчиләр. Шулай итеп җиңүче билгеләнә. Аннан балыкны кире суга җибәрәләр. По правилам. Первое, что у них 2 удочки, 4 крючка. Удочки могут быть донными, удочки могут быть поплавковыми или закидушки. Аучылар һәм балыкчылар җәмгыяте бик күп чаралар үткәрә. Әмма спорт балыкчылыгы буенча ярышлар беренче тапкыр уза. С удовольствием всегда. Вот благородные начинали, спорт это здоровый образ жизни. Мин мондый игелекле башлангычларны һәрвакыт яратып хуплыйм. Спорт ул сәламәт яшәү рәвеше. Моңа без һәрвакыт яхшы карыйбыз. Бүләкләр, кубоклар, грамоталар белән ярдәм итәргә тырышабыз. Бүген менә катнашучыларга бүләкләр алып килдем. Тоже не будет исключением. Призы я привез. Олия Байрамалова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнеме булыгыз.